Халыкның яшәү көчен, батырлыгын һәм кудрәтен күрсәтә торган спорт төре ул көрәш. Бүгенге көндә милләтебезнең йөзе кашы булган татар көрәше буыннан-буынга, әтисеннән улына тапшырылучы ядкәр. Ул кемлегебезне күрсәтер өчен дә, дөньяның төрле почмакларында сибелеп яшәүче татарларыбызны берләштерү өчен дә хезмәт итә. Герой-шагыйр Муса Җәлил истәлегенә Ватаным Татарстан газетасы гамәлгә куйган көрәш бәйгесе иң абруйлы көрәш турниры. Үз үлчәү авырлыкларындагы батыр егетләр һәм ир-атлар 18-19 март көннәрендә Акбарс көрәш сараенда көрәшәчәк. Бүген студиябыз кунагы Ватаным Татарстан газетасының баш мөхәррир урынбасары, журналист Илнар Хоснуллин әлеге көрәш турнирының үзенчәлекләре турында сөйләр. Исәнмесез, Илнар әфәнде? Хәерле көн, исәнмесез. Герой-шагыйр Муса Җәлил истәлегенә багышланган Ватаным Татарстан газетасы гамәлгә куйган әлеге көрәш бәйгесен көрәшчеләр сабан туйга әзерләнгән кебек шулкадәр зарыгып көтеп ала дисәк ялгыш булмас. Быел әлеге турнир бераз соңарак күчтәеме, вазгыять аркасында дип аңларга кирәк. Димәк, инде көрәшчеләргә дә әзерләнергә күбрәк вакыт бирелә. Нәкъ шулай, Айзилә, хәерле көн, исәнмесез тагын бер кат. Быел гадәттә әлеге турнир соңгы 20-25 елда нәкъ менә Герой-шагыйр Муса Җәлилнең туган көне 15 февраль бит шул тирәдә уза иде. Быел чыннан да мәгълүм сәбәпләр аркасында без инде тамашачының да, көрәшчеләрнең дә сәламәтлеген исәпкә алып, чөнки куркыныч саннар пайда булган, шуңа күрә бераз гына кичектердек. Чыннан да аларны хәзер тагын да зарыграк көтеп алды. Шуларда көрәш ярышы булмый тормады, алар әзерлеген чарлады һәм быелгы ярыш узганнарыннан тагын да кискенрәк, матуррак һәм иң мөһиме тамашачы өчен кызык булыр дигән ниятдә әзерләнеп ятыш. Әлеге турнирның 60 еллык тарихы бар. Чынлап та менә инде 60 ел дәвамында сез аны үткәреп киләсез. Үзенчәлеге нәрсәдә икән? Быел нинди яңалыклар кертдегез? Көрәшнең уздыру тәртибендә әлләнсә яңалык юк. Чынлап та беренче турнир әле 64-нче елда уздырылган һәм 65-нче елда аңа Герой-шагыйр Муса Җәлил исеме бирелгән. Шуннан соң без әлбәттә командалар ярышы үзгәреп торган, катнашучылар саны үзгәргән, үлчәү категорияләре узарган. Соңгы еллардагыча гадәттәгечә без аны 10 үлчәү категориясендә, бу ачык республика турниры. Монда Татарстан командаларынан түгел, күрше тирә төбәкләрдән егетләр җыела һәм ул әлбәттә көндәшлекне арттыра. Быел төп үзенчәлеге нинди басымчалык итеп сорасагыз, әлбәттә шушы мартта узу һәм икенчедән без әле көрәш федерациясе белән берлектә һәм Манзара оешмасы белән берлектә тагын бүләк уйнатылачак тамашачылар арасында. Һәм матур гына бүләкләр булырга тора. Керү безнең көрәш ярышына ирекле, ул 18-нче. Менә шуңа да сорау бирмәкче идем. Димәк, һәр теләгән тамашачы әлеге турнирны килеп карый ала. Әлбәттә, безнең көрәш шул һәрвакытта демократик турнир. Гомумән бездә татарда кулына гомерендә бер генә тапкыр сөлге тотып караса да, һәр кеше көрәш тамашачысы турында сүз бара. Ул көрәш алымын батырлардан яхшырак беләм дип уйлый, кагыйдәләрне, хөкемнәрдән. Һәм һәр көрәш ярышы ул, беләсезме, ниндидер рәсми спорт турниры булмый. Ул барыбер көрәш ярышы сабан туйга әверелә. Һәм кеше монда көрәшләрне генә күрергә генә түгел, аралашырга, якташлар өчен җан атарга, яңа көрәш белән танышырга килә. Һәм әлбәттә без бу турнирда яңа батырларны аткалмыйбыз. Бу иң мөһим моментлардан берсе. Без әлеге бәйге барышында элеккеге батырларны искә алабыз. Һәм әлбәттә көрәшчеләргә Муса Җәлилнең батырлыгын, турнирның төбендә мәгънә ятамында келәмдәге батырлык кына түгел, рухи батырлык һәм ул безгә бүгенге көннәрдә аеруча кирәк. Менә шуны да җиткәргә тырышабыз. Бик дөрес сүзләр. Чынлап та менә әлеге көрәш турнирының нәкъ менә Җәлил исеме белән аталуы, ул инде аның абруен дәрәҗәсен бермә-бер күтәрә һәм арттыра дип әйтергә була. Нәкъ шулай, Җәлил турниры рәсми ягыннан бәлки Татарстан чемпионатына бераз кайтышрак саналса да, әмма катнашучылар ягында һәм көрәш мәйданындагы кискенлек һәм җиңүгә авыррак ирешү ягыннан һәрвакыт өстенрәк саналды. Һәм көрәшчеләр шуннан да бу турнирны зарып көтеп ала, тамашачылар бигрәк тә. Менә инде соннарга килгәндә ничә көрәшчене көтеп каласыз? Беләсезме, узган ел Минзәләдә 49 команда һәм ялгышмасам 391 көрәшче ярашкан иде. Саннар шул тирә йөри, 50 командалап 400 ләп көрәшче була. Быел менә үзенчәлек дигәч әле искә төште тагын бер момент. Бу көрәш соңгы 20 еллап аның урысча әйткәндә яшәрсә икән төп фишкасы аның районнарда уздырылу иде. Ул 2005 елларда, 2006 елларда Чаллыга чыгып китте. Беренче ел без Чаллыда көрәштек.
Шалда иштирә тырышып. Соңгы елларда Актанышта булды дип Әлмәттә булды, аннары Биектауда булды, Зәйдә булды, Актанышта булды, Минзәледә булды. Һәм без бу ел менә янә 15-20 ел уза вакыт Казанга әйләнеп кайттык. Монсы да тарих вакыйга үзенә күрә. Нәрсә белән аңлаттылар Казанга кайтуыгыз? Быел әлегә дә баягы сан ситуацияны вазгат исәп калып, без Казанда уздырырга карар кылган идек. Әле чөнки бу ярыш бер әйтәм бит бер айлык уздырырга тиеш иде. Һәм кабат күчермәскә булдык. Һәм Казан тамашачысы мондый матур көрәшне күрергә лаек дигән фикердән чыгып иштирәбез. Әлбәттә, һәм тагын бер тапкыр искәртеп әйтәбез. 18-19 март көннәрендә Акбарс көрәш сараенда татарның иң яхшы, иң батыр егетләре бил алышачак. Һәммәс тамашачыны 2 көндә көтеп калабыз. Аларга бүләкләр дә вәгъдә итәбез. Ачылу тантанасына килгәндә ул 18 март көнне көндезге 12-гә билгеләнгән. 19 март көнне әлбәттә финал ярышлар һәм иң көчле егетләр ачыкланачак. Бик зур рәхмәт, Илнар әфәнде, бүген иртәгезне безнең белән башлаганыгыз өчен, шундый көрәшле иртә тудырганыгыз өчен. Һәм инде без уңышлар теләп сезнең белән саубуллашабыз. Көрәш мәйданнарында күрешергә насыйп булсын. Барыбыз да сәламәт булыйк. Рәхмәт.